Hayırlı gün. Bugün biz sizne Udmurt Республикасы Базилино районы Гордина Урия кала деген авылдан сәламлейбез. Тарихи авыл Урия кала деген исеменнән үк шамаларга була. Биредә электән шәһәрлек булганлыгы шушы тирәләрдә. Һәм моның тагын бер дәлиле булып, шушы авылдагы Әүлия кабередә тора. Ул 1323 елда куелган кабер ташы. Шуның белән бәйле тарихи кабер ташы бу авылда түгел, бүгенге көндә музейда. Без ул музейга да сугылып чыгарбыз. Ләкин иң беренче әйтәсе килгән бер үзенчәлек, ул нәкъ менә Урия кала авылын тарихын барлаган вакытта без бу якларда Нократ татарларыннан кала тагын бер үзенчәлекле төркем Бисермяннар дигән төркемгә дә килеп төртеләбез һәм аларның кемнәр икәнен ачыкламыйча бүгенге тапшыруны башлап булмастыр. Киттек. Бисермяннар бездә Удмуртиядә һәм Нократ тирәсендә Киров өлкәсендә яши торган бик кызык халык. Аларның элеккеге менә диннәрендә исламның да йогынтысы бик көчле санала, сизелә. Кайчандар мөселман булганнар, аннары христиан динен кабул итеп, христиан булу диндә йөриләр. Телләре Удмурт теленең бер диалекты, әмма удмуртлардан мәдәниятләре буенча аерылып тора, чуашларга якын. Һәм шуңа нигезләнеп инде бу кайчандар төрки халык булган, ислам динендә булган, аннары инде удмуртлар белән бергә яшәп, удмуртларның гадәтләре кергән халык дип әйтәләр. Ягъни ул татар белән удмурт арасындагы бер халык. Шунда Бисермян дип әйтеп күрсәтерлек кешеләр бармы? Бу авылда Макистимдәме мәсәлән? Менә бүген Бисермяннар дип инде гадәттә әйтәбез, удмуртча сөйләшүче христиан динендәге халыкны, алар менә хәзер Урия кала авылы яртысы татар, яртысы Бисермян. Бер-берсен аералар, Бисермян татарлар, Бисермяннарны монда Урия калада керәшеннәр дип әйтәләр. Урия каланың тарихына килсәк, ул шәһәрлек янындагы су баса торган болынлыкларга килеп утырган авыл буларак 1615 елдан искә алына. Шулай итеп, биредәге кабер ташы бу авыл килгәнче үк булган һәм халык аны электән кадерләп яшәгән дип әйтә алабыз. Әүлия дип әйтә, Әүлия кабер дип әйтәләр иде. Әүлия кабер янда кышкырып сөйләшмәгез, килешмәгез дип сөйләйләр иде. Яваная ирмәгез, текермәгез, какырмагыз дип әйтәләр иде безне. Сакланып узыгыз дип әйтәләр иде. Туктанмады, ул бер кашан да ташламады, гел буй нетип торган, зорлап тордык. Корбан ашлар уздыра идек. Чешме, зур чешме күз дигәндә главный чешме күз. Иң элекке изгелек чешме күз дип санайбыз без аны. Иң зур чешме күз. Аның тау бетіне отырып, теге бұткалар бішірелер еді, құрбандар шағылар еді. Алай бітін ауыл иевіп, бітін шемия білянда ашлар ұзыра еді қалай. Әулия кәбір риза болып сақласын деп, ауыны сақлай деп әйтеледі қартлар. Әне ебіз ауылия бұшайды. Әулия кәбір үзбінна олығын сақлай дейді. Отлардан, сулардан деп, яшынлерден, желлерден, қазы бәләлерінден сақлай деп, ауыртуардан сақлай деп, гел іліккілер әйтелер еді. Кайчандыр бу кабер тирәсендәге зур гына җир мәйданы тоташ зират булган дип сөйли авыл халкы. Гомумән, Урия кала тирәсендә барырга, утырырга ярамый дигән урыннар бик күп. Авыл гына кечерәя барып, аларның күбесе җайлап онытылып килә шул. Байура авылына да аяк бастык җәмәгать, аның Кистем белән тарихи бәйләнеше бар. Бу авылга 1780-1790 елларда уздырылган ике халык санын алу арасында нигез салынган.
Bir халык санын алуда кеше юк, икенчесендә күренә дигән сүз инде бу. Һәм шунысы кызык. Кистемнән күчеп утырганнар, күчеп утыручылар күбесенчә гаиләсез кешеләр яки буйдаклар, яшь егетләр килеп шушында җир алганнар. Ни өчен алай булган ул? Билгеле инде җир җитмәгәнлектән күченеп киткән дип әйтә алабыз. Ләкин ни өчен гаиләләре белән күченмәделәр икән? Ни өчен нәкъ менә егетләр килде икән монда һәм җир эшкәртергә тотындылар икән дигән сорау бар әлбәттә. Менә монысын инде авыл урамнары буйлап йөреп, халык белән аралашып, ачыкларга тырышырбыз. Киттек. Беренчедән инде монда күчкәндә бит ул заманда урман булган. Гаиләле кешегә урман эшенә күчеп, җирле эшкәртү кыен булгандыр инде. Шуңа күрә иң теге гайрәт буйдакларын сайлап алганнар. Аның инде үзенең версиясы да бар, теге гаиләдә низаглар чыккан дип инде ат сату буенча дип инде. Төп ние, менә сәбәбе күчүнең 1780 елларда генеральный межевание башлана. Дәүләт җирне беркетеп куя хуҗасына түгел, менә элекке хуҗасына инде әкем эшкәртә шуңа. Ягъни татарларның җирен удмуртлар эшкәрткән булса, уларга җирләр күчә башлый татарлар кулыннан. Һәм шуңа күрә Кистем халкы инде җирләрен югалтмас өчен үзләренең элекке җирләренә монда Пайора җиренә Юнды елга буена күчереп, егетләрне җибәрәләр. Һәм инде алар җәй көне монда җир эшкәртеп инде кышка кире Кистемгә кайтып торган булар. Аннары инде берничә елдан соң гаиләләр кырып инде шунда гаилә белән күчәләр инде. Тарих, юла һәм ризыктан бәхет бар безнең җәмәгать. Җомгадан соң ук Коръән ашы уздырыласын белгәч, шул тарафка юнәлдек һәм бәйрәм табыны тәртипләренең бер өлешен яздырып алу бәхетенә ирештек. Ne zormuş ki sana. Бәлеш дигәнебез шушы була безнең. Бу бәлештән ише булып чыга инде, әйме? Бәлешнең ише камыры гына юк. Камырсыз гына біз япалар. Кайсы бәреп тагын нәрсәләр сөйлисез бүген? Менә әйтербез. Пулов дейбез инде без менә. Моның ите бармы бу пуловның? Пуловның ите юк. Рисерма белән, не белән, изюм белән. Изюм белән. Бу да шул ашларга пешерелә торган әйберме? Көндәлек, көн сайын түгел инде. Көн сайын түгел. Ашларга, кунакларга. Бу да инде үзенчә гөбәдиягә ашаган. Гөбәдиягә ашаган. Камырсыз. Соңра тегене компот әзерләйбез инде. Ит булганда итте туры нетебез инде, ал итнең юкшагы. Компот дигәне ансы нәрсәне? Сухофруктыдан. Кунаклар чакырганда сухофрукты белән ясайбыз. Ни дигәне әйтмәй белсәм ки, абла инде бутыллардагы белән тырышмайбыз инде. Ашка килгән кунаклар иң беренче чиратта күп итеп, туйганчы берничә чынаяк чәй ишәләр. Бу вакытта өстәлдә чәй ризыклары гына. Эчеп туйгач, өстәлдә бер нәрсә калдырмый җыялар, чираттан сөртеп чыгалар, Коръән укыйлар да, аннан соң яңадан әле генә күрсәткән ашларны чыгара башлыйлар. Тәртип шундый. Менә хәзер авылны әйләнсәк тә булыр. Бу якларны гизеп йөри торгач, ниһаять шушы төбәккә генә хас йортны да эзләп таптык. Менә шушында Пайора авылында сакланган ул. Нәрсәсе белән үзенчәлекле тәрәзә рамнарына игътибар итегез. Алар менә шулай 5 өлешкә бүлеп тора. Тәрәзә пыяласын һәм тәрәзә йөзлекләренә игътибар итәбез инде. Гел кайсы авылга килсәк тә, беренчедән артык бизәлмәгән чәчәкләре дә, күгәрченнәре дә, башкасы да юк. Икенчедән тәрәзәнең менә ул өске өлеше, аерым бер токтасы, азмы күпме теге менә арка шикеллерәк булып торган, ул питак дип атала. Ягъни тәрәзә йөзлегенең 4 төп өлеше бар. Гади гына токтадан эшләп куйган һәм шуңа 5нче өлеш итеп өстенә тагын менә шул бераз гына фигурныенда өстәп куйганнар. Йортның төсе дә шушылай ук менә сары, яшел һәм зәңгәр төсләр, күп очракта шулай буяганнар, шушылай тышлаганнар. Йортларны бик сирәк кенә кызыл төс кулланыла торган булган. Авыл буенча йөрибез, авыллар буенча йөрибез. Каралты курага игътибар итәбез. Алай теге баш ташлап, бизәргә дигәндә, бик нык теге тәртиптә тотырга дигән уйлар юк. Менә шул гадәт шундый бу якта. Йортларны да йөзлекләрен бизәкләп ясамыйлар, чөнки элеккерәк заманнарда йорт 20-30 ел торса, инде икенчене төзи торган булганнар. Шуңа күрә аны тышкы ягын артык бизәүдән мәгънә күрмәгәннәр. Әле ул йорт монда түгел, бүтән җирдә дә төзелергә мөмкин бит. Менә шундый гадәт бүгенге көндә дә саклана һәм күрәсең, бу ниндидер
күчмә культураның, күчмә чорларның кайтавазыдыр. Тышкы якка исләре китми, ләкин йортның ише дигәндә чисталык, пөхтәлек, матурлык анда ички якта саклана. Кистем белән Паюра тугандаш авыллар буларак бу төбәкнең мәдәни, рухи үзәкләре дә булып торганнар. Паюраның үз гомерендә бер тапкырда ябылмаган борынгы мәчете иманлы тормыш дәлиле булып, бүген дә Ижау янындагы Лударвай музей тыюлыгында саклана. Особенность музеификации зданий мечети, она именно как музей или это все-таки, ну, скажем, храм? Вот такой вот? Ну, все-таки это музей. Это музей. Это музей, постройка, в общем-то, она, с одной стороны, типичная. Вот это типичная татарская мечеть, классическая, просто каноническая для нашего региона, для Урала, Поволжья, построена в 1892 году в деревне Падара Болезинского района. Это экспонаты, собранные в татарских деревнях Удмуртии. Часть из них подарена известным краеведом, имамом Кистымской мечети Эльмир Хазратом Касимовым. Паюра бүген дә әһәмиятле мәдәни үзәк дәрәҗәсен югалтмый. Авылның бер дигән музее, гөрләп торган ансамбле һәм хәтта милли киемнәрне реконструкцияләү үзәге дә бар. Архив фотоларында гына күрергә күнеккән киемнәр каршыңа килеп чыккач, үзеңне бүтән чорга эләккәндәй хис итәсең. Һәм менә мондай реконструкцияларны күреп, һәм бигрәк тә инде әлеге матур күлмәкләрне кигән затлы ханымнарны күргәннән соң Касимовларның, кенәз нәселенең, алар тукымының пародасы менә шушында күренә инде ул. Сер итеп кенә әйтәм, менә мондай калфак күрсәм, миңа камыт кына киертәсе кала инде. Кайда минем 19-нчы гасырымда сәүдәгәр булган вакытларым дип әйтәсе килә. Ләкин бу хакта киләсе тапшыруларда тәфсилләп сөйләшербез. Удмурт Республикасы уйлап сәфәребез дәвам итә. Бүгенге тапшыру гына ахырына якынлаша. Басу капкасына чаккан